яңы көн, нур тулай күңелгә, мең балкышы дөньяның хыймас йырдар гала. Сикер иһандан кин, диңгездән дә тәрән, һөю һәм дуслык хисе бүлеккә бирелгән. Был гүзәл дөньяның айлы төнөлә нурсизә, Нактулы язарда хыялымда усам һиңә. Был гүзәл дөньяның айлы төнөлә нурсизә, Нактулы язарда хыялымда усам һиңә. Ак болотка күңел түренә, илаһи мәл таңдар атканда, йөрәгемдә ямгыр коена, сәскә булып мөхәббәт ата. Елмая яңы көн, нур тулай күңелгә, мең балкышы дөньяның хыймас йырдар гала. Сикер иһандан кин, диңгездән дә тәрән, һөю һәм дуслык хисе бүлеккә бирелгән. Был гүзәл дөньяның айлы төнөлә нурсизә, Нактулы язарда хыялымда усам һиңә. Был гүзәл дөньяның айлы төнөлә нурсизә, Нактулы язарда хыялымда усам һиңә.